Быел игеннәр иртә өлгерде, бәрәңге соңара. Бу вакытта инде тавык йомыркасының сарысы кадәрле бәрәңгеләр була иде. Фермер Насим Дәүләтшин 200 гектарга якын бәрәңгесен су сиптереп үстерә. Һәр төптә якынча 8-12 бәрәңге яралган, әмма алар акрын үсә быел. Табигать шартлары бар, бер үзенекен итте. Бер 15-20 көнгә былтырга караганда калышып киләбез. Бүген шушы хәтле урожай була дип әле теге шартларлык берни дә юк. Сабакка караганда инде, состояние әйбәт, җәм-җәшел. Уңыш гел булмас дип әйтеп булмый, булыр Алла берсә. Амбарга кергәч сонарбыз инде. Әлбәттә, су сибү мәшәкатьне арттыра. Чүбедә үсә, аңа каршы көрәшергә кирәк. Күрәсез, бәрәңгеләр аппак чәчәктә. Монда тәрбиянең зур булуын гади күз белән дә чамаларга мөмкин. Билгеле бер вакыт аралыгында үсемлекләрне тукландырып, авыруларга каршы эшкәртүнең нәтиҗәсе инде бу. 2-3 көн сибәбез. 5-6 көндә инде листовой дип атала инде, яфракка ошату бара инде. Төрле ниләр, витаминнар, ниләр, нәрсә җитмәй яфрактан карап, ученыйлар белән киңәшләшеп, армиядагы шикелле надо дигән закон белән яшәбез. Никто кроме нас. Авыл хуҗалыгында да.